Хәерле көн, хөрмәтле журнал укучыларыбыз. Мәгариф журналының март саны дөнья күрде. Әлеге санда Әгәрҗе төбәге укытучыларының эш тәҗрибәсенә бик зур урын бирелгән. Сәхияне район башлыгы Азат Вәлиев һәм мәгариф идарәсе җитәкчесе Вәсилә Сафиуллина белән әңгәмә ачып җибәрә. Монда шулай ук аерым материал 4нче мәктәпкә багышланган. Коллективның эшчәнлеге белән кызыксынучылар әлеге материалны кат-кат укып чыга алалар. Әгәрҗе районы төбәгендәге укытучыларның эш тәҗрибәсе шулай ук аларның дәрес эшкәртмәләрендә дә чагылыштыра. Моңа өстәп, без балдагы саннарда да даими рәвештә аерым районнардан материаллар биреп барабыз һәм дәрес эшкәртмәләрен биреп барабыз. Алар инде укытучыларыбызның эш өстәлендә еш кулланыла. Әйтик, без яннар санында биргән идек. Түбән Камадагы 31нче мәктәптән инде узган санда бирдек. Мөслим районының мәктәпләреннән материаллар, шулай ук укытучыларыбызда зур кызыксыну уятты. Март санындагы сәхифәбезне, шушы дәресләр буенча сәхифәбезне без Казандагы 149нче мәктәпкә багышлыйбыз. Әйтик, тел милләтне саклармы, милләт телне яклармы дигән баш астында әңгәмә анда урнаштырыла. Шулай ук идеал мөгаллимә ул нинди була? Шулай ук безнең укучыларыбызда зур кызыксыну уятыр дип уйлап калабыз. Инде моннан тыш материалларга игътибар итсәк, без тарихи язмаларга, музейлардан, шулай ук музейлар эшчәнлегеннән язмалар биреп барабыз. Узган саннарда сез әгәр дә укыган булсагыз, Иван Шишкин музееннан матур гына язма килеп чыкты. Каһарман шагыйрь Муса Җәлил музееннан, шулай ук Оренбург төбәгендә безнең музей эшләп килә, оннан материал бирелгән иде. Март санында инде Самарадагы музейдан, әйтик, анда безнең драматург Илдар Разановның матур гына музей эшләп килә, оннан кызыклы гына язма бирелгән иде. Апрельдә безнең максатыбыз Казандагы Ислам музееннан шушындый бер эчтәлектәге материал әзерләп, үзебезнең шушы журналда урнаштыру. Инде булардан тыш без даими рәвештә биреп барабыз үзебезнең журнал укучылары соравы буенча һәм үзебезнең инициатива буенча дип әйтик инде, композиторларыбызның ноталарын, матур җырларын. Менә соңгы санда безнең Илһам Бактирәк Карга баткасы дигән музыкаль бүләген үзебезнең укучыларыбызга бүләк итте. Инде алдагы санда да шундый бер матур гына бүләк көтә аларны. Безнең журнал белән калыгыз, киләчәктә дә аралашып торыйк. Матур материалларыгызны үзегезнең җибәрегез, дәресләрегезне җибәрегез. Әйбәт алдагы очрашуларга кадәр исән-имин һәм сау булыгыз.